Апаста да халык театр булырга тиеш дигән уй белән, фикер белән Мәдәният министры белән киңәшкәннән соң 69 елда культура бүлегендә беренче кадымнар ясагандык шул эшкә тотындык. Әле күптән түгел генә үзенең 80 яшьлеген билгеләп узган Фәрит ага Кәлимуллин узган гасырның 70-нчы елларында Апас районы мәдәният бүлеге мөдире булып эшли. Нәкъ менә шул чорда Апас театры халык коллективы дигән исемгә лаек була да инде. Бу театр спектакль куйганда бездә залда урында булмый, кешеләргә утырып китәләр барсы да, урында җитми. Әлбәттә, моннан 50 ел элек Апаста яңа заман татар театры коллективы барлыкка килү һич кенә дә биредә моңа кадәр театр булмаган дигән сүз түгел. Беренче үзешчән театр коллективы монда 1921 елда ук оеша. Ул вакытта әнәле белән Апас халкы спектакльне карарга киләләр. Менә куркып кына килгән халыкны динчеләр инде куркыталар, сезне җир йотачак дип. Әмма дә ләкин җир йотмай, безнең үзешчәннәребез динчеләргә җавап итеп, янәдән спектакль әзерлиләр. Моннан 100 ел элек беренче спектакльләрдә катнашучылар турында без истәлек язмалардан укып, аклы-каралы фоторәсемнәрдән күреп белсәк, 40-50 ел элек уйнаган сәхнә сталары белән якыннан да таныша алдык. 80 елга хәтлек шушы халык театрында уйнадым. Әмма ләкин бүгенге көнгә хәтлек һәр театрның һәрбер премьерасына килмичә калган көнем юк. Мин 23 яшьлек чагымда менә шушындый бик матур лауреат медаленә лаек булдым. Ул минем шундый хәлле истәлек булып саклана. Кызлар уйнаганның карарга килгән җирдән Миләүшә кайтып, шушлай кызлар, сез нигә килдегез дип сораганнан соң мин караргана килдем дигәннән шулай Миләүшә белән танышып китеп, шушлай рольләр билеп, бик күп спектакльләрдә уйнарга туры килде. 1977 елда театрга режиссер итеп, әле яңа гына Казан дәүләт мәдәният институтын тәмамлап кайткан Миләүшә Алиуллинаны билгелиләр. Яшь режиссер куйган беренче спектакль Хайвахитның Юллар чатында әсәре була. Бик матур спектакль килеп чыкты. Анда инде күбрәк бит инде врачлар турында һәм врачлар үзләре уйнадылар. Клубга киләли театрыбызның Апас театры, ул вакытта может Казаннан килеп җитә алмаганнардыр, ул вакытта күпердә юк иде әле. Һәм ми хәтеремдә Апас театры килә дип, Ута Балтай клубына уен зура клуб иде, Шәммә клубына киятырганнар иде, шунда җайлар булганда без бик шулай көтә баладыр идек, әле дә Миләүшә апаны хәл күрдек, искә алдык. Миләүшә ханым 7 ел эчендә 20 әсәрне сәхнәләштерә. Шул ук вакытта ул Мушкетерлар дигән балалар төркемендә оештыра. Бүген Галиаскар Камал театры актеры, Татарстанның атказанган артисты Илдус Габдрахманов та беренче сәхнә дәресләрен нәкъ менә Миләүшә апасыннан ала. Гомумән ул чорда Миләүшә күпләр өчен сәхнә йолдызы була. Ул килгәч без барыбыз да гашык булдык аңа. Шундый шибәр Казаннан килгән, шушы элекке декада булган әле ул. Анда мына күпме җирдә ул фихтавани дәресләре безгә беренче тапкыр кылыч белән ничек эшләргә икәнен өйрәндек. Аннан инде әлбәттә минем беренче рольләрем Миләүшә апада шушы халык театрында башланды. Миләүшә апаны күргәч үзе бер театр кебек иде. Аның янәшәсенә дә барып булмыйдыр. Аны без ерактан гына карап, өйрәнәдер. Аның йөргәне дә, әйткәне дә, сөйләгәне дә бер мөгъҗиза, бер театр, үзенә бер дөнья иде. Мин үзем дә театрда булган кеше без бит ул мәктәп чагында Казан шәһәрендә, аннан соң Яршаллыда, чыннан да ул менә тәрбия, минемчә, ул теге ничек дип әйткәндә яктыны карадан аерырга өйрәтә торган. Бала чагага күңел әйткәндә ничектер үзен ачыбрак җибәрергә, сөйләшү тел байлыгын күтәрә торган. Бүгенге юбилейга коллектив Шәриф Хусейновның Әни килде спектаклен әзерләгән. Зурайган безнең кенекәш, Зурайган институт бетергән. Хо, инженер булган, понимаешь? Ай, менә бит сиңа әй. Мин бит әйтә килдем. Туй булса, туй оештырып тормыйм дидем. 27 яшьмә җиттем, күп туйларда булдым, күрдем. Бик күптәнге хыялым минем инде Әни килде спектакленең соңгы монологы мин инде бик 10 ел элек жатлаган идем. Мин инде аны сөйләп җөрим һәрбер әниләр бәйрәмендә, һәр вакытта да инде бик күп сөйләгән, төннә белән торгызып бастырып сорасалар, мин ул монологны сөйләп бирәм. Менә шуның хәтле ул минем күңелемә якын ул герой, ана роле. Халык та җылы кабул итә, үзебезнең артистларны, район артистларын бик яраталар бездә. Апасылар көндез үз араларында эшләп, кичен сәхнәдә уйнаучы авылдашларының спектакльләренә һәрчак яратып йөри. Куйган спектакльләрнең барсын да яратып карыйдыр яшь. Күбрәк, бигрәк тә артикультурада иптәшем эшләгәч,
Biz инде аның катнашуында булганнарны берсен дә калдырмадык. Апас театрын калдырган жок инде. Ансын яратабыз, Казан калса кала, апасны кынбыйбыз. Үзебездә уйнап җирдек әле. Эртәгәдән инде Апас театры озакламый Ульяновскида узачак. Бөтен Россия халык театрлары фестиваленә әзерлеккә керешәчәк. Апастан Рәмис Сафин, Татарлар.